Мәрәминә мына Башкортстандан ситтә яшәп, урыс мөхитендә яшәп, ничек туган телебезне хаклап калырга? Рәхмәт. Самый важный вопрос. Туган тел әлбәттә иң элек әшәйдән башлады. Гаиләне әгәр дә үзеңнең туган телеңде гаилә теле иткән килһә, баланың әсәһе шул телдә һөйләшергә тиеш. Менә буны беренче шарт. Шарт икенче шарт. Менә без Башкортстандан ситтә яшәмәһәк тә, Өфөлә без өйләнешкән, без балалар үстергән сакта бик әрине башкортлар. Бүтән мөхит урыс мөхите. Башкортча һөйләшән балалар белән урамда башкортча кычкырып, башкортча һөйләшәләр инде. Аптырап карайтырганнар. Ләкин без нинди шарт куйдык? Ишектән теге ягында испан телендә һөйләш. Ләкин ишектән бу ягы фақат башкортча. Хатта балалар үзләрендә бер вакыт рус сүзе каттырга мороженое алмайм дигәч, бер бала бер төҙәтеп куйды. Туңдар бабыла өләсәй. Туңдар бабыла. Шулайтып без нык куйдык мәсьәләне өйдә башкортча һөйләшүдә. Һәм тирәк мөхит башкорт булмаһа, башкортча өйрәтеп була дигән фикергә мин быел яйләүдә Американы 4 бала килде. Лос-Анджелеста 2 бала килде. Башкортча һөйләшеп, шуннан Гыймрановтар килде, алар сагыштар белән Җилай районы, Юлдыбай авылыннан. Менә каплыгына алар яшәгән каланы оныттым да куйдым. Улар инде бигрәк тагы башкортча һөйләшә 2 бала. Турай уйлыйлар. Benim 3 bala de, dur kızımız bigrak da batır hüleşe başlarsa de. Demek, tilek bulganda bunda şarttan olda, intelde tilek bulurga değil. Esehi, hem baladı başkası öğretim diyen tilek. Şu vakitte üretip olur.